Ойгүл. Мен Ойгүл. Сен Кімде өзі? Габдрахманова. Ойгүл Габдрахманова. Тоқтаңыз әлі. Тоқтаңыз. Тыңлағыз. Ешқайсыз бек ерақтан оқының қына бір жыр алла. Бұл ненде ерек үзгіш мұң. Қойда ишеткенім барсың әлі менің бұл жырна. Нишлеп әлі ол менің жанымны шулай өтіп ала. Көңілім сихірленіп мұң ағылған тарафқа егірем. Ол яқында бәғірлерімні ділгәли елисына кетірі. Елим, рәхәтленіп үксіп елим. Язмыш, рәхмәт сиңа. Рәхмәт сиңа дүрт тәрәзілі, шил қапқалы, салам түбәлі үйін, шул үйнің әтінің иске тұнына көміп йоқлатқан үй алдысы үшін. Рәхмәт.
кичкене чагымда дөнеме авылга кайта идем. Аның бәлешләре. Үч почмаклары. Костабай! Of! Sen de bulsan oturtup durma hele. Eyden biybiz. Mini biysim kile. Они спали ночью, вырубает на ходу, вырубает на ходу, вырубает на ходу. Если очень хочешь, снова я к тебе приду, снова я к тебе приду, снова. Это ты, это я, между нами молния, с электрическим разрядом 220 вольт. Это ты, это я, между нами. Туктагыз әле. Бу бит бию түгел, Anası? бию селкенеп туру. Слушай, давай не будем, а? Чын бию бит андай булмай. Seninci bular. Менә һәр милләтнең үзенчәлекле матур бию бар. Мин яшәгән төбәктә бер төрле. Kayda? Tübekte. Ну, а син кайсы? Ничегә ул? Tübekte. Менә шунда. Enerse, mena büyüşadı. Hatta kaşık buldum. İşi geliyor. Tuttağız, tuttağız. Sürdüreyim mızıkanı. Aygül aygül kilerim de. Нәрсә булды, нәрсә? Kaşık buldum degenden seninше her milletinin de mehabeti uzunça mı? Юк. Мәхәббәт ул үзенчәлекле хис һәм кичереш. Монда йөрәкләр генә сөйләшә. Йөрәкләр сөйләшә. Тавышсыз. Кирәкми сүзләр дә, өннәр дә. Йөрәкләр бер-берсен чакыра караңгы, яңгырлы төннәрдә. Йөрәкләр сөйләшә. Күзләренең төбендә сагышлар тынганнар, сагыну сагышлар йөзләргә, чәчләргә калганнар түгелеп. Йөрәкләр сөйләшә, фикерләр кайнаша моңнарга түгелеп. Сагыну сагышлар йөзләргә, чәчләргә калганнар түгелеп. Бу синең һәм минем күңелем үзара мәхәббәт өләшә. Кирәкми сүзләр дә, өннәр дә, йөрәкләр тавышсыз сөйләшә.
Айгүл. Который Габдрахманов. Хәзер кисләр юк. Замана икенче. Һәм менә моңа берсе дә җырламый. Эй, Эльвина. Замана шулук. Әдәмнәр генә башка. Хисләр, мәхәббәт булмаганга, гаиләләр тарала. Кыскасы, этле-мәшеле яшәп башлыйлар инде. Этле-мәшеле дигәндә. Киленнәрне әйтәм әле. Кайнаналары белән этле-мәшеле яшиләр. Белмим. Ни бүлә торгандыр туган ирләренең әниләре белән. Аллага шөкер. Менә без кайнанам белән шөкердәшеп торабыз инде. Шөкер. Ул да канагать, мин дә шат. Мин аны олылап, зурлап, әнкәй дип кенә йөрим. Ул исә миңа кызым дип кенә тора. Күпләргә шушындый ягымлылык җитешми. Киленнәрнең күбесе үзләре артында кайнаналарын безнең карашка. Киленнәре кайнаналарын. Ай! Безнең йылан дип атыйлар. Килешә торган нәрсәме соң бу? Бит төп гаеп киленнәрнең үзләрендә. Шит йортка килеп төшүгә югалып калалар. Беренче чиратта үзләренең кеше, оннан соң гына килен икәнлекләрен оныталар. Шуны оныттыңмы? Сине кем хөрмәт итсен инде? Шуңа күрә башта кайнанаңа кеше икәнлегенне танытырга кирәк. Аллага шөкер, менә мин үзем кеше икәнемне беренче көннән истә тоттым. Әйтергә кирәк, җиңел эш түгел. Әлбәттә, башта кайнанам да миңа килен итеп кенә караган иде. Киленнәрнең хәле билгеле инде. Ашы таңнан тора, ашарга, эшергә әзерли, ашата, эшертә, аннары эшкә чыга. Кай вакыт үзе ашарга да өлгерми кала. Кишен тагын шулык хәл. Хәер, анысына түзәр идең. Кухняга кирип өлгермисең, иске дүмәшнигин идәнгә ашкы-йышкы синең атанышында кайнана килеп керә. Нәрсә пешерәсең? Әгәр дә борчак ашы пешерәм дисәң, ул сиңа борчагыңны юа күр, яисә борчагыңның шипләрен айыра күр ди. Гадәте шундый. Көн сайын шулай. Беренче көнне бер дә кухняда ялгыз гына калдыра алмады ул мине. Килә дә кирә. Киңәш кенә биреп калса бер хәл. Юк, ничек эшләгәнне күзәтеп тора. Минем дөньяда сөймәгән нәрсәм эшләгәндә кешенең карап торуы. Каушап төшәм. Ул кухнядан чыгып киткәч кенә тынычланып калам. Ул чыгып өлгерми, кыштыр килеп, тагын килеп керә. Бәрәңгә салырга вакыт түгелме? Җинашуларым килә. Ләкин түзәм. Вакыт бугайынкәй, хәзер салып җибәрәм дим. Бераздан тагын аның тавышы. Тыз салырга вакыт түгелме? Көн сайын шулай. Харык булдым. Йөрмәле монда кара-кырга эш пешереп әйтмәсәң бит. Түздем дә, бу җин каршыгын моннан биздермәсәм, акылдан яздырачак ул менә дип уйлана башладым. Шулай уйлый торгач, бердән бер көнне башыма бер уй туды. Шулай, бер ял көнне кухняда ашарга пешереп бирим. Ишетәм, кайнанам кыштыр килеп монда таба килә. Аллага тапшырдым мин әйтәм. Тәвәккәллим. Әле генә кайнап чыккан чәйнекне кулыма алдым да, ишеккә артым белән борылып көтеп торам. Аның кирип, бәрәңгеңне әршедеңме әле дип әйтүе булды. Сискәнеп киткәндәй кисәк кенә борылдым да, ой дип кулымдагы чәйнегемне аягына тотып бәрдем. Шуннан ни булганын әйтеп тә бирә алырлык түгел. Башта 70 яшьлек кайнанам баскетболистка шикелле түшәмгә сикерде. Аннары бей йырткыч тавышлар чыгарып, "О!" дип кычкырып җибәрде. Күзләре аш тәлинкәсе шикелле булды. Үзе тагын "Каравыл үтерде! Каравыл үтерде!" дип кычкыра. Иренең дә кытышты. Мин бер нәрсә дә булмаган шикелле, "Ой, Аллам, нәрсә булды соң бу? Хәзер ярдәм
итәм дип йөгереп килеп, көчкә тынычландырып, төрле чараларын күрергә тырыштым. Менә шул көннән алып, минем кайнана ни кухняга кирип карасын. Бүлешер әйберебез дә бетте. Бер-беребезнең хәлләрен белешеп, Аллага шөкер дәшеп торабыз. Ул да канәгать, мин дә шат. Менә шулай, кадерле туганнар. Киленнәр дә кеше бит. Of, duydum bavul satudan. Mini beysim kile. Belki sen de kuşursun. Кушылам? Тик сез үзегезчә, мин үземчә. Килештекме? Держи руку мою, держи, что хочешь, скажи, получишь. Держи руку мою, держи, что хочешь, скажи, получишь. Держи. Как люди, а еще звезда. Дуслар, әйдәгез әле бергәләшеп биеп алыйк, а? Haydi, beyimiz yine Ey Aygül, biz senin bilen kilişəbiz. Үзебезнең milli көйләребезгә, биюләребезгә. Жырларыбызга. Ни җитә? Яр Шулай. Язмышымнан һич тә зарланмыймын. Ходай миңа биргән күп нәрсә. Сулышым белән җирне җылыталам, җылытырга әгәр кирәксә. Упкыннарда биеклекләр күрәм, кара төннән табам яктылык. Күккә шисәң утлы күмер дә бит, йолдыз булып китә атылып. Кирәк булса болыт булып агылам, яңгыр булып явам кирәксә. Шингән гөлләр кабат тереләләр, хисләр яңгырыма эләксә. Кояш нурларыннан кашны үреп, яшен итеп күккә шарлатам, аклыгымны чәчәкләргә бирәм, ярсуымны җиргә таратам. Гигант булмасам да кәрлә түгел, бәхетемә җитә буйларым. Карурманнар, зур дәрьялар аша, тавыллар аша үтә юлларым. Ибрәнгән хисләрдән, иң матур төсләрдән, булганда җыр якын күңелгә. Җыр бит ул яшәртә, җыр бит ул яшәртә, картайтмый кешене гомергә. Җыр керсә күңелгә, һәм калсын гомергә, җырлыйк без матур җырларны.
кошылып, симет нур яктылык, тулсын жыр матур жыр дөньяга. Жыр кирсен күңелгә, һәм калсын гомергә, җырлыйк без матур җырларны. Эх, нинди җыр диеп, соклансын сөйленеп, киләчәк кешесе юлларга. Sağışın, şişmeler ağışın, aldım min mal ettim jırıma. Yürekler şartlarda, iğne ağır şartlarda, kişini kutqara jırgına. Jır girsin göңелгә, һәм калсын гомергә, җырлыйк без матур җырларны. Эх, нинди җыр диеп, соклансын сөйленеп, киләчәк кешесе юлларда. Җыр кирсен күңелгә, җыр кирсен күңелгә, һәм калсын гомергә, җырлыйк без матур җырларны. Эх, нинди җыр диеп, соклансын сөйленеп, киләчәк кешесе юлларда. Эх, нинди җыр диеп, соклансын сөйленеп, киләчәк кешесе юлларда. Киләчәк кешесе юлларда. Эх, нинди җыр диеп, соклансын сөйленеп, киләчәк кешесе юлларда. Киләчәк кешесе юлларда. Бик зур рәхмәт килгәнегез өчен. Килгән һәрбер кунакларга бик зур рәхмәт. Беренче курс. Сезнең алдан башлыйм. Сез булмасагыз мин уйлап чыкмас идем. Газинә сиңа да бик зур рәхмәт. Гөлназия сезгә дә бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт барыгызга да. Минем бәхетемә тиде бу 4 ел уку. Мин күп алдым. Бик күп алдым. Бу мәдәният эшендә. Бик зур рәхмәт.